Замана яшьләре нәрсә белән кызыксына, хыяллары нинди, гомумән кемнәр ул бүгенге заман яшьләре? Идел журналы сан сайын әнә шул сорауларга җавап бирә. Май ае санын тәкъдим итүгә багышланган очрашуны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Бар да яңа, җыры да, заманы да, яшьләре дә, Иделе дә. Яңа шартларга яраклаштырып, рус телендә нәшр ителүче Идел журналы 2020 елның декабреннән Айсылу Хафиз мөхәррирлегендә әзерләп бастырыла. Бу вазифада ул илгәреге елларда тәҗрибә туплап алган иде. Монысы икенче үзгәртеп караучыры һәм ул аны журналның тышыннан башлады. Бу тышлык ул күбрәк безнең аудиториябызга туры килә. Безнең аудиториябыз ул яшьләр, 16 яшьлек балалар, 17-18, 30-га хәтле дип әйтик инде. Алар гомумән журнал сатып алып укымыйлар. Без аны беләбез, без аны уйлап чыгармадык. Шуңа күрә алар ничектер җәлеп итү өчен без менә шундый чаралар үткәрәбез, презентациялар. Идел журналының май санын һәм стрит арт акциясын тәкъдим итү Татмедиа бинасы каршындагы мәйданда үткәрелде. Стрит арт дигәне асфальтка җәелгән фанерада рәсем ясау булса, тәкъдим итү өлешендә журналның май саны геройлары очрашты. Алар барысы да Z буыны, ягъни 1995 елдан 2014 елга кадәр туган яшьләр, яшьләр белән бер тулкында стажерлар, КФУ студентлары аралашты. Гомумән май саны яшь стажерлар тарафыннан эшләнгән. Әле тукталып калган бер проектны дәвам итәргә дә җыеналар. Безнең бер проектыбыз бар. Без аның пилот серияларын инде Instagramга куйган идек. Ул исә Манкырт түгел Батыр дигән сторис сериал. 14 сериясын урнаштырдык шул Instagram аккаунтында. Әлегә пиар компания булмады, һәм булачак дип өметләнәм. Яңа санны тәкъдим итү барышында Идел журналы призларына флешмоб һәм конкурслар үткәрелде. Музыкаль бизәлеш Булат Алиевтан. Ул яшь тамашачыларга энекәш тәхәллүсе белән таныш. Мондый очрашуларны Идел журналы күптән үткәреп килә. Ул чакта үзләре генә башлап йөриләр иде. Бу юлы чара Татмедиа акционерлык җәмгыяте ярдәме белән оештырылган. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.